Мөселимебездә Алтын балык фестивале быел 3-нче мәртәбә үткәрелә. Башка еллардан аермалы буларак, быел катнашучылар саны да шактый күп. Бу минутларда күпер янындагы боз өстендә 80-гә якын балыкчы балык тоту белән мәшгуль. Биредә районыбызның олысы да, кечесе дә көч сынашты. Боз астыннан балык тотарга яратучылар өчен көне дә матур булды. Ярыша-ярыша балык тотучылар арасында тәҗрибәле балыкчылар да, өйрәнчекләр дә бар иде. 12 яшь. Мин әти белән балыкка йөрим. Балык тотарга бик яратам. Балыгыннан түгел, аның кызыгыннан йөрим инде мин. Ярышка 2 тапкыр катнаша. Оештыручыларга бик зур рәхмәт, бик күңелле. Ял итеп, күңелле итеп ял итеп кайтабыз. Фестивальне ачып, районның яшьләр белән һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров катнашучыларга уңышлар, яхшы кәеф теләде. Бу фестиваль 2019 елдан матур традиция буларак инде 3-нче ел дәвам итә. Ел сайын артып бара балыкчылар, Аллага шөкер. Бу елны теге елны менә безнең максималь 49 кеше килгән, бу елны артты инде команда. 4-нче елны масштабын арттырга дип уйлап торабыз инде. Балыкчылар яратып йөриләр, балык тота беләләр. Шуңа инде монда популяризацияны арттырырга кирәк шул. Бу яшәргә тиеш дип уйлыйм. Әлегә бәягә инде без шушы спонсорны ел сайын спонсор итеп торабыз инде шушы уенны. Мин үзем дә балык тотарга йөрим инде, бик теге часто булмаса да. Ел сайын шулай поддержка ясыйбыз инде. Фестивальгә быел да күрше-тирә район балыкчылары да бик теләп кушылды. Һәр тоткан балыкка сөенә утыра торгач, билгеләнгән ярыш вакыты да сизелми үтеп китте. Бу бәйгегә 2-нче ел катнашам. Уже 5 ел балыкка йөрим. Менә интересный кышкыны жол итеп кайтасың. Саф һава. Шул балык элексе дә эләкмәсә дә йөрисең инде бар. Бәйрәмнәр бик күңелле үтә. 3-нче елын катнашам инде. Birinci orunlarlık vardı, üçüncü, ikinci orunlarlıktı. Былтыр шундай яшек алдым инде. Шул инде. Әле менә күпме балык тотарга өлгердегез? Монда байтак инде, уже менә башланды бер. Унлап бар инде. Ярышта иң күп балык тотучылар арасында 1-нче урынны Илназ Әхмәдуллин алды. 2-нче урында Әлфис Садретдинов, 3-тә Данир Гыйльфанов. 1-нче балыкны Илнар Сәйетгалиев эләктерде. Елда birinci balık tutu бәхеті миңа елмая инде. Теге елна инде мен иң беренче балык туткан идем. Иң күп балык һәм иң ире балык туткан идем. Бу елны менә әле беренче балыкны тоттым әле. Шул. Мен инде бәләкәй чактан бирле балыкка йөрим. Балык туны яратам. Көтүп алабыз. Суббота воскресенье балыкка барырга. Ярышлар бик матур үтте. Монда бүтән әйбердә булды. Оештыручылар, телевидение, барыбызда катнаштык, бик күңелле булды. Ярышлар әзерләүчеләргә дә, спонсорларга да бик зур рәхмәт. Ярышлар шушылай ел сайын булып торсын иде. Җәйгесе дә, кышкысы да. 2 яшьлек Арыслан Кәримов иң яшь балыкчы булды. Иң өлкән балыкчы 80 яшьлек Рауиз Галимҗанов. Иң зур балыкны Айнур Әйюпов, иң кечкенә балыкны Әлфис Садретдинов тотты. Бәйгенең беренче этабы төгәлләнеп, җиңүчеләргә спорт һәм мәдәни чаралар дирекциясенең грамоталары һәм игенәчеләр Эдуард Батталов, Игорь Бубеков, Марат Байырханов һәм Рүзәл Исанаевның истәлекле бүләкләре тапшырылды. Соңыннан бәйгенең иң тиз браулаучысы ачыкланды. Ул Илнар Сәйетгалиев булды. Иратлар белән бергә хатын-кызлар да балык тотуда көч сынашты. Гүзәл балыкчы статусы Лилия Аверска бирелде. Теләгән һәр кеше кайнар чәй һәм учакта пешкән уха, кара бодай белән сыйлана алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.